Каршы якка чыгучыларны квадрокоптерлар аша күзәтәчәкләр, 18 яшы тулмаган балаларга ягулык сатуны туктатырга җыеналар. Әгәр шундый закон булса, без уйлыйбыз, безнең юлларыбызда юл хәрәкәтләре маршрут байклар белән, мотоцикллар белән әзер ди. Татарстанда аварияләр саны кими, тик аларда һәлак булучылар арта. Күбрәк нарушение скоростного режима, халык тиз йөри башлады, бер-берсенә бәрелешә башладылар. Үлемгә китергән юл һәлакәтләренең төп сәбәпләре һәм аларны чишү юллары хакында. Инзилә Хусаинова. Татарстанның арбитраж судына яңа рәис билгеләнде. Республиканың иң зур оешма һәм предприятиеләре бәхәсләшә торган судны кемгә ышанып тапшырдылар? Республика – это большая экономика России. Яңа хөкемдар игътибарны күбрәк нәрсәгә юнәлтәчәк? Бу хакта Рүзәл Шарипов репортажы. Иң халыкчан хитлар татар эстрадасының танылган җырчылары һәм 12 ел дәвамында җыр сәнгатендә буыннар бәйләнешен саклау. Казанда Булгар радиосының милли музыкаль премиясын тапшырдылар. Талантлы, бүтән ике республикага билгеле җырчылар, аларны менә күреп беләчәкбез хәзер. Елның җырлы тантанасы турында безнең репортажда. Дүшәмбе көннең әлеге һәм башка яңалыклары хакында алдагы ярты сәгатьтә Татарстан хәбәрләрендә сөйләрбез, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Аварияләр кими, тик аларда һәлак булучылар саны арта бара. Быелның 11 ае эчендә Татарстанда 2960 юл һәлакәте теркәлгән, аларда 288 кешенең гомере өзелә. Узган ел белән чагыштырганда 37-гә күбрәк дигән сүз. Иң күп аварияләр федераль трассаларда, Татарстанның 6 районында юл һәлакәтләре кисәк арткан, Алабугада гына кеше үлеменә китергән 16 авария килеп чыга. Республика юлларында быел 10 баланы югалтканбыз. Соңгы 3 елда беренче тапкыр самокат катнашындагы юл һәлакәтендә бер кеше үлгән. Шуңа күрә инспекторлар хәлиткеч чаралар күрергә мәҗбүр. Проблемаларны ничек шишәргә җыйналар, квадрокоптерлар юл хәрәкәтләрен киметүдә нинди роль уйнаячак? Бу хакта Инзилә Хусаинова. Бу узган атнада Арча районында 4 кеше үлеменә китергән юл һәлакәте кадрлары. Кышкы юлда Renault Logan УАЗ белән бәрелешкән. Онда тулы бер гаилә үлә. Бу 2024 елның корбаннар саны буенча иң куркыныч аварияләрнең берсе. Узган җомгада М7 трассасында Лада белән йөк машинасы бәрелешеп, анда 75 яшьлек автомобиль йөртүче һәлак булды. Фура юл читендәге койманы җимереп тукты, җиңел машинаның алгы ягы юк диярлек. Погибших 288 человек позволяет говорить в первую очередь о недостаточной культуре вождения. Бүген хөкүмәт йортындагы утырышны коточкыч саннардан башладылар. Быелның 11 аенда республика юлларында 288 кешенең гомере өзелә. Аварияләр иң күп теркәлгән районнар дип Актаныш, Баулы, Алабуга, Яшелүзән, Минзәлә, Питрәчне атыйлар. Иң күбе Алабугада. Анда кеше үлеменә китергән 16 юл һәлакәте килеп чыккан. Үлүчеләр саны федераль һәм төбәк карамагындагы юлларда арта. Серьезно осложнилась обстановка на федеральных трассах. Федераль трассаларда хәл катлаулы, үлүчеләр 27 кешегә күбрәк. Төбәк карамагындагы юлларда аварияләр кимсә дә, һәлак булучылар һәм имгәнүчеләр арта. Авыл район юлларында гына барлык күрсәткечләрдә кимегән. М7, М5, Казан, Оренбург һәм Йошкар-Ола, Яшелүзән трассалары иң куркынычы санала. Аварияләр һәм аларда тән җәрәхәтләре алучылар саны республикада кими төшкән. Узган ел 3341 юл һәлакәте теркәлсә, быел 2960 очрак. Много людей погибло на участках, где обгон разрешен. Здесь надо обратить внимание Министерству транспорта совместно с ГАИ изучить каждый участок. Юл һәлакәтләренә һәм иң күп кеше үлеменә китергән төп сәбәпләрнең берсе каршы якка чыгу ди инспекторлар. Шул рәвешле быел гына 1333 авария килеп чыккан. Аларда барлыгы 154 кешенең гомере өзелә. Казан-Буа-Ульяновск трассасында соңгы 5 ел эчендә каршы якка чыгу сәбәпле 36 юл һәлакәте килеп чыга. 17 кешенең гомере өзелгән, 64 кеше тән җәрәхәтләре ала. Йошкар-Ола, Яшелүзән, М7 юлында 113 авария теркәлә. Бу мәсьәләне хәл итү өчен 4 полосалы юллар арасында киртәләр һәм аварияләр еш була торган участокларда юлларны киңәйтергә тәкъдим итәләр. Шулай ук ярамаган урында каршы якка чыгучыларны яңа җайланма ярдәмендә ачыклый башларга җыеналар. Автоматический режимда ул видео төшерә дә, сразу базага җибәрә, штрафлар да сразу
кем каршы юлга чыгаларга килә. 11 ай ішінде җәяүлеләр катнашында 812 юл һәлакәте килеп чыккан. Аларда 60 кеше үлә, 786-сы тән җәрәхәтләре ала. Мондый очраклар Әлки, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, Мамадыш, Тукай районнарында арткан. Күп кенә кеше һәлак була, пешеходлар дип әйтик, җәяү йөрүчеләр. Аларны саклар өчен менә шушы пешеходный переходларда күбрәк яктылык бирә кирәк, освещениелар ясарга кирәк, пешеходный переходларны яктыртырга кирәк. Балалар катнашында 400 авария теркәлә. Аларда 10 баланы югалтканбыз, 430-ы тән җәрәхәтләре алган. Бүген утырышта 18 яше тулмаганнарга ягулык сатмаска дигән закон кертергә тәкъдим иттеләр. Әлбәттә, инде 16 яшь тулган балаларга кемнең правалары бар, аларга гына шул бензин рөхсәтләре дип уйлыйбыз. Әгәр шундый закон булса, без уйлыйбыз, безнең юлларыбызда юл хәрәкәтләре шул байклар белән, мотоцикллар белән әзер ди. 15 яшенә, 10 яшенә кичкенә генә балаларга алып бирәләр мотоцикллар, чыгып китәләр, йөрергә карамыйлар. Нәрсәгә кирәк соң ул? Соңгы 3 елда республикада беренче тапкыр самокатлар катнашындагы юл һәлакәтендә бер кеше үлгән. Татарстанның эчке эшләр министры әлеге төр транспортка парковка урыннары өчен арендага җир бирмәскә тәкъдим итте. Но эти самокаты, я всегда был против этого. Конечно, они должны использоваться только в специальных местах, где есть инфраструктура с отдельной дорожкой. Во-первых, они не только себя подвергают, они же подвергают опасности людей. Таксистлар мәсьәләсенә дә тукталдылар. Күпләр пассажирлар ташырга рөхсәте булмаган килеш рульгә утыралар икән. Шулай ук кайберләрендә Россиянең машина йөртү таныклыгы да юк. Законсыз эшләүче мигрантларны тотканнар. Быел шундый 60 очрак ачыклана. Пассажирский перевоз в такси, вот без разрешения, как попало, ездят. Фарид, ну, надо наводить порядок, надо жестко принимать решения. Тимир юл кичүләрендә килеп чыккан аварияләр саны арткан. Аларда 4 кеше үлә. Йөк машиналары катнашындагы юл һәлакәтләре 50%-ка күбәйгән. Узган кыш буранлы һәм карлы булганлыктан аварияләр саны башка еллар белән чагыштырганда күбрәк теркәлгән. Шуңа быел чарасын алдан күрергә җыеналар. Кар көртләрендә батып калган йөк машиналарына ярдәм итү өчен махсус эвакуаторлар алачаклар. Инзилә Хөсәенова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстанда атна буе карлы һава торышы сакланачак. Бу хакта бүген республиканың гидрометеорология үзәгендә белдерделәр. Карны безгә Төньяк Атлантика циклоннары алып килгән иртәгә кайбер районнарда буран дулаячак, җипшек кар ява. Күз күрүмә 1 чакрымга калыр дип фаразлыйлар, җомга бераз аяздыр дип синоптиклар. Шул ук вакытта бу атнада һава температурасының уйнавы да күзәтеләчәк. Иртәгә көндез 0 градуска кадәр җылытып, пәнҗешәмбе -16-га кадәр суытырга мөмкин. Ялларга температура янәдән күтәреләчәк, шимбә төнендә -5-10 градус, көндіз -2-дән +3 градуска кадәр булачак. Казан халкы бүген эш атнасын 8 баллык бөкеләрдә утырып башлады. Бу кич республикада тотынган буран нәтиҗәсе диләр. Иң зур бөке Сакуры авылы янында теркәлә. Ул Казан ягына 7 чакрымга кадәр сузылган иде. Әле шимбә көнне республика хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов халык мөрәҗәгатьләре буенча вакытында чара күрү бурычын куйган иде. Машина юлларын гына түгел, тротуар, ишегаллары, түбәләрне дә карарга кирәклеген искәртте. Башкала һәм республика районнарында бүген кар чистарту эше ничек оештырылган иде. Бу хакта киләсе материалда. Иртәнге 8 атнаның беренче эш көне Казан халкы 8 баллы транспорт бөкеләрендә утыра. Машиналар бүген Сибир тракты, Ершов, Губкин, Арбузов, Гвардия урамнары, Җиңү проспектында күп җыелды. Иң зур бөке Сакуры авылы янында теркәлгәндер. Ул Казан ягына 7 чакрымга кадәр сузылган иде. Бу урынны узар өчен кайберәүләр сәгатьләр буе көтәргә мәҗбүр була. Бу М7 трассасының Мамадыш районындагы өлеше. Монда бүген иртән карлы юлда йөк машинасын уйната һәм ул икенчесенә килеп керә. Җиңел автомобиль исә күрәсең туктарга өлгерми һәм аларга бәрелә. Нәтиҗәдә юл каплана. Трассада йөк машиналарыннан зур бөке җыела. Достаточно нормально, все вроде везде более-менее почищено. Юл чистартылмаган дип әйтеп булмый, әмма монда барысы да машина йөртүчедән тора. Вакытында туктап белгерергә кирәк. Мин 40 минут көтеп утырам инде. Бүген республиканың барлык районнарында диярлек хәл киеренке иде. Буада төнге 3тән юлларны чистартырга 10дән артык техника чыккан. Район урамнарын, паркларны иртәнге 8гә тәртипкә китереп бетергәннәр иде инде. Түбән Камада да тәүлек әйләнәсе эшләүләрен дәвам итәләр. Шәһәрдә 30, йорт тирәләрендә 50 техника, 500 ишегалды җыештыручысы эшли. Кар чыгару өчен 4 полигон әзерләнгән, 1000 кубометрын эреткәннәр инде.
Айлық норма яуса да қор күртләрен вакытында чыгарып барырга Йорчаллы шәһәр мэры җаваплы оешмаларга бүген шундый бурыч куйды. Шәһәрне чистарту өчен казнадан финанслар тиешенчә бүлеп бирелде. Техникасы да, кешесе дә җитәрлек, башка сәбәпләр кабул ителми дип искәртте Наил Мәхдиев. Машина һәм җәяүлеләр юлыннан карны вакытында чистартырга кирәклеге турында Рөстәм Миннеханов республика киңәшмәсендә дә белдергән иде. Также очень серьезный вопрос очистка тротуаров, подходов к социальным объектам, дворов и общественных пространств. Эти зоны требуют не меньшего внимания, так как напрямую влияет на безопасность, комфорт пешеходов. Ну и самое главное, это дети и пожилые люди. Бу көннәрдә Республика дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләргә мөрәҗәгать итте. Юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәп, тизлекне арттырмаска киңәш итәләр. Юлларда бозлавык саклана. Гөлназ Сайфетдинова, Рүзәл Шәрипов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер Зәңгәр күлләр территориясенә керү өчен 100 сум акча түләргә кирәк булачак. Татарстан министрлар кабинетының шул хакта карары чыкты. Документта җыелган акчалар күл мәйданнарын тәртиптә тоту, табигатьне саклау чараларына тотылачак дип язылган. Зәңгәр күлләргә керүне түләүле итү экосистемага килгән зыянны киметү максатыннан эшләнде. Пенсия яшендәгеләр, балалар, инвалидлар, хәрби хәрәкәт ветераннары өчен керү бушлай була. Татарстанның арбитраж судында бүгеннән яңа җитәкче Владимир Путин указы белән бу вазифага Виталий Гыйлметдинов билгеләнгән. Аны бүген коллективка тәкъдим иттеләр. Тантанада Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән Россияның югары суды рәисе урынбасары Юрий Иваненко катнаша. Виталий Гыйлметдинов күп еллар Оренбург өлкәсе һәм Идел буе округының суд системасында хезмәт куйган кеше. Җитәкченең төрле төбәкләрдә тәҗрибә туплавы икътисади яктан нык республикада эшләргә ничек ярдәм итәр? Бүген эшмәкәрлек, зур бизнес эшләрен алып баручы судта нинди мәсьәләләрне хәл итәргә туры киләчәк. Бу хакта Рүзәл Шәрипов. Мы приветствуем вас на официальном представлении председателя арбитражного суда Республики Татарстан. Татарстанның арбитраж судына бүген хөкемдарлар белән бергә республика җитәкчелеге җыелды. Тантаналы шартларда яңа җитәкчене коллективка тәкъдим итәләр. Президент Владимир Путин указы белән арбитраж судының рәисе итеп Виталий Гыйлметдинов билгеләнгән. Бу тармакта 20 елдан артык тәҗрибәсе бар. Мы уверены, что Виталий Ринатович... Виталий Гыйлметдинов зур еллар туплаган тәҗрибә күнекмәләрен ныгытып, суд эшчәнлеген яхшы оештыралар дип ышанабыз. Хәзерге шартларда арбитраж судлары илнең һәм республикаларның икътисадына зур йогынты ясый. Шуңа кабул ителгән һәр карар уйланылган булырга тиеш. Хәзер низакларны үзенчәлекле алымнар кулланып хәл итә торган вакыт. В том числе орган государственной Республики Татарстан. Виталий Гыйлметдиновка 43 яшь тумышы белән Оренбургтан, 26 яшендә юридик фәннәр кандидаты булган, 8 ел Оренбургның арбитраж судында хөкемдар, 6 ел Идел буе округының арбитраж судында 3нче судьялар составы рәисе булып эшләгән. Татарстандагы хәлләрдән хәбәрдар булуы эшчәнлектә ярдәм итәр ди рәис. Прекрасно владеет ситуацией в республике. Республика – это большая экономика России. И, конечно же, экономические споры, вопросы, они очень важны. Я, Виталий Иванович, хотел бы пожелать вам успешной, хорошей работы. Коллектив у вас сплоченный, профессиональный. Хайрлы сагатта булсын бүгенге тантана. Хәзерге шартларда күп еллар тупланган тәҗрибәне һәрдаим анализлап торырга кирәк диләр. Элекеге суд практикасына башка яктан карарга туры килгән вакытлар күп. Милекне, төрле мәнфәгатьләрне яклау мәсьәләләре актуальләшә. В этих условиях, конечно, очень важна роль руководителя. Мондый шартларда җитәкченең роле зур әһәмияткә ия. Виталий Ринатович бу яктан яхшы тәҗрибә туплаган, эшчәнлеген судья ярдәмчесе булып башлый. Шушы вакыт эчендә ул барлык төр эшләрне югары дәрәҗәдә карый алуын раслады. Виталий Гыйлметдинов зур оешмаларның икътисади эшчәнлегенә бәйле күп бәхәсләрне хәл итүдә катнашкан. Кайберләрендә сүз 5 миллиард сум акча турында бара. Бүген ул үзедә икътисади яктан нык үсештәге республиканың арбитраж судын җитәкләү бик җаваплы эш икәнен әйтте. Республика входит в топ лидеров по финансово-экономическим показателям. Республика илдә икътисади һәм финанс күрсәткечләр буенча алдынгылар рәтендә. Монда хуҗалык субъектлары көчле. Алар өчен арбитраж судының да яхшы эшләве кирәк. Югары суд эшләрне вакытында һәм гадел карарга кирәк дигән бурыч куя. Без аңа ирешербез дип уйлыйм. Кешеләрнең белгенлеккә төшү буенча быел Татарстанда 8600 эш каралган. Бу узган ел белән чагыштырганда 7%-ка күбрәк. Юридик затларның банкротлыгы 14%-ка арткан. Нәтиҗәдә административ җаваплылыкка тартылучылар саны 21%-ка күбәя. Арбитраж судында бер судья аена 163 эш карый. Рүзәл Шәрипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән Әзербайҗанга китте. Аны Баку аэропортында икътисад министры Чингиз Жабаров һәм Россиянең Әзербайҗандагы илчесе Михаил Евдокимов каршылый. Сәфәр барышында Татарстан рәисе эшлекле очрашулар үткәрәчәк, берничә предприятиедә дә була. Томашачы сайлап алган иң халыкчан хитлар татар эстрадасының танылган җырчылары һәм 12 ел дәвамында җыр сәнгатендә буыннар бәйләнешен саклау. Бу елларда Казанда Булгар радиосының милли музыкаль премиясын тапшырдылар. Әлеге тантана республикада елның төп музыкаль вакыйгаларының берсе булып санала һәм артистлар арасында да көтүп алынган концертларның берсе. Декабрьдә иҗади елны йомгаклап тамашачы хозурына популярлык казанган җырлар тәкъдим ителә. Чын милли тамаша әзерләнә. Елның җырлы тантанасыннан Лена Бәхтиева. Популяр татар җырчылары, эстрадага тәүге адымнарын ясаучылар, шагыйрьләр, композиторлар барсы шушы сәхнәгә җыелды. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар тантананы ой-кояр җыры белән башлап җибәрде. Ул 6 ай элек кенә дөнья күрсә дә, халык мәхәббәтен яулап өлгергән. Миллион тапкыр шушы җырны җырлыйбыз, әйбәт, җырлыйбыз һәр вакытта, көн саен да, ләкин менә мондагы атмосфера, ул үзе ниндидер бер җаваплылык. Салават Фәтхетдинов туган якка мәхәббәт турында җырлый. Әлеге гомерлек тема ел саен премия программасында була. Бу юлы да тамашачы аны җылы кабул итте һәм алкышлары белән артистны сәхнәдән җибәрмичә торды. Аннары Элвин Грей чыга. Ул һәр тамашачыга таныш булган хит туган якны яңа аранжировкада башкара. Тамашачы кушылып җырлады, бийде. Бу мизгелне видеога төшереп калырга ашыкты. Булгар радиосы премиясының максаты халык күңелендә үз урынын тапкан җырларны барлау, аларны алтын фондка кертү, халык өчен яңа исемнәр ачу, алар эстрада күгендә каламы, юкмы, анысын тамашачы хәл итә. Җыр Булгар радиосы аша үтте, халыкка ошады, значит, все җыр яшәячәк озак еллар. Быелгы программаның яңалыгы номинацияләр булмавы. 30 артистның барсы да җиңүче. Төп бүләк 7 таҗлы йолдыз сыны. Милли премияның үзенә генә хас күркәм йолалары бар. Шуларның берсе җыр авторларын, композиторларын сәхнәгә чакыру һәм аларга тамашачы хөрмәтен җиткерү. 12 ел дәвамында премияның форматы, анда катнашучы артистлар, тамашачының зауыгы үзгәрде. Буыннар бәйләнешенә игътибар зур. Сәхнәдә танылган җырчылар белән бер рәттән Шаян ТВ уздырган Сәйлән фестивале җиңүчеләре чыгыш ясады. Рөстәм Хөсәенов тамашачыны халкыбызның "Синең куллар әнкәй" җыры белән моң дәрьясына алып кирип китте. Залга «Голос дети» проекты финалисты Сәйд Галиуллин чыккач, алкышлар барсыннан да көчлерәк яңгырады сыман. Нәкъ шушы егетләр халкыбызның моң чишмәсе сайыкмавын, әлеге концертта сәхнәгә чыккан җырчыларга сәләтле алмаш үсүен, бу зур хезмәттә Шаян ТВ каналының улуг ролен күрсәтте. Һәр заманнан мирас булып кала җыр. Ул хикмәтле, ул токмаклы, ул моңлы. Быел миллилек концертның беренче нотасыннан ук тыйымланды. Тамашачы борынгы Булгар җырыннан бүгенгә кадәр җыр сәнгатенең үсешен күзәтте. Тарихи бәйләнеш экрандагы видеороликлар аша чагылды. Без инде берничек тә тарихсыз, динсез, мәдәниятсез була алмыйбыз. Шул ук вакытта без заманчада радиостанция, безнең радиостанцияны яшьләр дә тыңлый һәм шушы музыкаль информация арасында без инде яшьләргә динибез, тарихыбыз, мәдәниятебез турында төсләргә тырышабыз. Елның төп музыкаль вакыйгасына Татарстан тамашачысы гына түгел, күрше төбәкләрдән дә татар сәнгатен яратучылар, заманча эстрада тормышын даими күзәтеп баручылар җыела. Быел билетларның сатуга чыгуга 3 көннән бетүе аның дәрәҗәсен тагын бер кат раслады. Без әлегә хәтле бу премияны телевидениедән карап кына беләбез бит инде. Талантлы, бөтен ике республикага билгеле җырчылар чыгыш ясаячак. Аларны менә күреп беләчәкбез хәзер. Ел саен киләбез. Безнең өчен бу как традиция, зур праздник сыман безнең өчен. Киләбез алдан әзерләнеп. Быелгы тамашаны залда карый алмаучылар аны һичшиксез күрәчәк. ТНВ Татарстан каналы аны беренче, ТНВ Планета 2 гыйнварда күрсәтергә җыена. Лена Бәхтиева, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.
Бу пенжишембе Казанда бизнес вәкилләре өчен эшлекле очрашулар башлана. 3 көн дәвамында Артемий Лебедев, Лилия Рах, Ирина Понарошко үз белемнәре белән уртаклашачак. Чара кече һәм урта эшмәкәрлек илкүләм проекты буенча оештырыла. Эшмәкәрләр өчен мөһим очрашулар. Республиканың бизнес вәкилләрен 19 декабрьдән 21-нә кадәр Акбарс Ретро Карс мәйданчыгында көтәләр. Бу стиль һәм дизайн өлкәсендә әйдәп баручы белгечләр белән танышу, белем алу һәм хезмәттәшлекне арттырып, эшлекле элемтәләрне ныгыту өчен зур мөмкинлек. Чараны Татарстанның икътисад министрлыгы ярдәме белән Мой бизнес үзәге үткәрә. Не просто сегодня для предпринимателей получить доступ к такому контенту, да, от звезд, скажем, таких федеральных. 3 көн дәвамында федераль дәрәҗәдәге белгечләр уңыш серләре белән уртаклашып, Татарстан эшмәкәрләренең тәҗрибәсенә анализ ясаячак. Артемий Лебедев дизайнның өстенлекле яклары турында, Ирина Понарошко бизнес белән гаиләне ничек алып бару, Лилия Рах мода юнәлешендә үз брендыңны булдыру үзенчәлекләре хакында сөйләячәк. Бизнес вәкилләре өчен катнашу бушлай, әмма урыннар шикле, шуңа алдан теркәлү зарур. Тулырак мәгълүматны республикадагы Мой бизнес үзәгенең ВКонтакте һәм Telegram каналыннан алырга мөмкин. Яңа ел бәйрәмнәрендә Казандагы 28 җәмәгать урынында 100дән артык мәдәни чара оештырыла. Махсус программа парк һәм скверларда яңа ел алдыннан старт ала һәм гыйнвар уртасына кадәр дәвам итәчәк. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен театральләштерелгән тамашалар, музыкаль кичәләр, мастер-класслар әзерләнгән. Бу хакта башкала мэриясендә сөйләделәр. Казандагы яңа ел мөхите турында Илдар Сафиуллин. Яңа ел бәйрәменең төп мәйданы Казан гаилә үзәге янындагы чыршы. Күргәнебезчә, аны инде җыеп куйганнар, биеклеге 35 метр. Чыршы янында төрле тәм-томнар, ризыклар да сатылачак, ярминкә оештырыла. Декабрь ахырында Шәреккүл паркында шугалак ачылачак. Прокатка 400 пар тимераяк әзерлиләр. Үзең белән алып килсәң, бызга күрү бушлай. Анда төрле мәдәни кичәләр дә оештырыла. Быел Кремль яр буенда ачылган Елмай паркында да зур бәйрәм оештырыла. 30 декабрь көнне монда Апош балалар татар театр студиясе Кар патшалыгы дип спектакль күрсәтергә җыена. Яңа ел бәйрәмнәренә әзерлек турында Казан мэриясендә сөйләштеләр. Илсур Метшин һәр чараны югары дәрәҗәдә оештырырга кушты. Программа насыщенная, богатая, на все вкусы. Күңел ачу программасы бай, һәркемнең зәвыгына туры килерлек. Мәскәү, Санкт-Петербург иҗат коллективлары бар, үзебезнең артистлар да чыгыш ясаячак. Әлбәттә, яңа ел бәйрәме күңел ачу гына түгел, ә яшьләрнең белемен арттыру, талантларын ачуга да юнәлдерелгән булырга тиеш. Яңа улымнар белән эшләргә кирәк. Казанның беренче инклюзив парк Стиров урамындагы бульварда быел тәүге мәртәбә яңа ел утлары кабыначак. Монда үзенчәлекле балалар өчен күңел ачу һәм рәсем ясау сәләтен арттыра торган чаралар үткәргә җыеналар. Шушы бульвар тирәсендә яшәүчеләр яңа ел бәйрәмнәрен түземсезлек белән көтә. Безнең бала бар менә вот. Беренче тапкыр менә бу паркка алып-берсе киләчәк без. Елка кыралар, күрдек елка кырганын. Бик матур чистарталар, скамьялар бар, бөтен җирдә ял итеп утырып ял итәргә була. Яңа елда 28 паркны бәйрәмчә бизиләр, чыршылар урнаштырыла, кайберләрендә бәйрәм утлары буатнада ук кабына башлый. В этом году мы проводим 106 бесплатных мероприятий. Бүгеннән үк шәһәр паркларында, җәмәгать урыннарында бәйрәм программасы әзерләү турында мәгълүмат таратабыз. Халыкка махсус газета өләшәләр, шулай ук вакыйгалар афишасы, дирекция, район хакимиятләре һәм Казан мэриясе социаль шелтәрләрендә күрсәтеләчәк. Яңа ел бәйрәмнәрендә Казан паркларында бию, фигурлы шоу буенча мастер-класслар да оештырыла. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казанда яңа елга әзерлек уңайыннан бәйрәм инсталляцияләре инде бар. Матурлыгы белән балкыяларның утларын узган якшәмбедә кички якта кабыздылар. Хәзер Булак буе Кремль янында бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Бауман урамында да аллы-гөлле аркалар барлыкка килгән. Әйдәгез башкаларның яңа елга ничек бизәлүен бергәләп карыйк. Каралар җимелиләр яңа елны белдереп, кыш бабай шаянчыны бит алмасын кидереп. Яңа ел килә, яңа елны көтәбез, барыбыз да яңа елда бәхетне итәбез. Яңа ел килә, яңа елны көтәбез, барыбыз да яңа елда бәхетне итәбез. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама, аннары Айрат Шамстан һава торышы турында мәгълүмат тыңлагыз. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы циклон тәэсирендә формалашачак. Хәзер тулырак.
Данил Мастер көңілігіз тілеген корпус жиһазларын жетештірі. Декабр айындағына кухня гарнитурына заказ бергенде юдырғыш, шкафқа шалбар ілгіші бүләкке. Толырақ мәғлүмәтні Қозандағы 2-167-166 телефонына шалтыратып біле аласыз. Яндекс Погода сервисі мәғлүмәтләре бойынша Арша, Балташ һәм Яшел Үзәндә болытлы, қар явашак. Көндіз 2-3, төнлә 5 градус салқын. Буа, Кайбыш һәм Шүпрәледә болытлы, қарлы күн фаразлана. Көндіз температура -1-2, төнлә -4-6 градус. Шистай, Нурлат һәм Яңа Шишмәдә болытлы, қар явашак. Көндіз 1-2, төнлә 3-4 градус салқын. Түбән Кама, Актаныш һәм Минзәлә шәһәрләрендә болытлы булачак, қар фаразлана. Температура көндіз 1-2, төнлә 3-4 градус салқын. Әлмәт, Лениногорск һәм Баулыда болытлы, қар явашак. Температура көндіз 1 градустан 3 градусқа қадар, төнлә 2 градустан 4 градусқа қадар. Аверс банкы сезне якынлашып килүче 2025 ел белән котлый. Яңа ел сезгә якты хисләр, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, онытылмаслык вакыйгалар алып килсен. Якыннарыгызның күңел җылысын тоеп яшәргә ятсын. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә явым-төшем күп булачак. Зыяда көндез -2, төнлә -5 градус. Болытлы була, қар көтелә. Болгарда болытлы, қар, көндіз температура -2, төнлә -4 градус. Алабугада болытлы, қар, көндіз 2, төнлә 4 градус салқын. Эмис, премиум класслы табигый ишемлекләр җитештерүче, Россиянең 100 иң яхшы товары 2023 исемлегенә керә. 15 гыйнварга кадәр акция, 2 Эмис бүләккә. Эмис, виноградның караңгы сортларының бөтен көче һәм файдасы бер ишемлектә. Эмис – природный источник здоровья для всей семьи, богат витаминами и полифенолами. Эмис создан для тех, кто ценит качество. Бай табигый состав ярдәмендә Санчи энергия бирә, йокыны нормальләштерә, иммунитетны ныгыта, баш авырту һәм хроник арганлыктан булыша. Күп кенә авырулардан профилактика чарасы булып тора. Юкка гына аны Кытай медицинасы хәзинәсе дип атамыйлар. Яхшы хәбәр бар. 20 декабрьдә генә формлы даруханәләрендә Санчига 20% ташлама. Телефон 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Казанда болытлы булачак, кар явар дип көтелә. Көндез -1, төнлә -4 градус. Атмосфера басымы түбән, ул төркемеш баганасының 730 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк-көнбатыштан секундына 5 метр чамасы. Дымлылык 91%. Магнит кыры тыныч. Һава торышы турында шулар. Эш атнасы уңышлы башлансын.